بسم الله الرحمن الرحيم. مهربان هم محبت ياسب الغن الله اسم بلان اختبار غزغا بتن دنيا تطرلار كنغرسانن باشقرستان وكيلگ هم باشقرستان تطرلار ملي مدنيافتان اوميسانن بيوك اسلام تغليمتنا باغشلانغان ديني اجتماعي پروگراممسانن بغنگ شغرشن تقديم اتبز. السلام عليكم غزيز ملت. سيزلرگا وطنبز بالالارنا غزال اخلاق نسلربز فضيلتنا الوخ وطنبز روسيا دا و جنات كبك مملكتبز باشقرتستان دا بخط قياشبز جيهان قشاغن دا امن لك يلدزبز بالقسن ديب دغالار قلمقتابز. حرمتلي تماشاشلار بوغن مختبر شخصلربز روبريكسن دا باشقرتستان جمهوريات ملي أدبيات موزية نن مدير جتاكشسة وليف أزامات راويل أغلى خوش كيلدغز بزنن ستوديا بزغا رحمت بار بزغا دا مغلوم اوز إيجادن دا اوز دورنن اجتماعي سياسي مسللرن إيجادن دا كترب شقان سوز أستاس فكر إياسي أديب مفتاح الدين كمال الدين أولا أكم الله حضرت لاري خلق بزنن بخط سقداتي مغاريف بز إشن هم ملي أزادلق خريات بز إشن بطن كشلق دنياس إشن بني خيا قدر لدر منا باشقرستانن مغنوي حواسنا تغدا جان إرب ديكابر أيلارندا يل ساين ميكا رايونندا مفتاح الدين أكملا بريميسن بلغن برو تنتنالار اوتا بو بزنن كونلار بزغا قوانش يوانشلار كترغان كركام وقيغا بو تنتنال شرا ميكا رايون توكسان باي أولندغ مفتاح الدين أكملا اسمندغ موزينن توريندا باشلانا. حرمتلي أزامات رايلوچ البتة موزي ول رеспوبليكا بزنن يزي ديماك ول بزنن مدنيات بزنن دا كزغسي منا ملي أدبيات موزي بولاراق أنن خلاتي وكان نرى بوغن جسى هم كلا شاغن سس نشك كراسس مفتاح الدين اقملا موزي ملي ادبيات موزي نن فيلالا بولارك بيكو بشلر باشكارا هين برنسي ون مقصات بولب مفتاح الدين اقملا نن ايجادن هم ترمشولن موزيغا كيلو سلرغا يكي تراهنت كندا ياش بوغا аңлатып һәм аңлатып үйрәтү һәм хатыр хаклау булып тора. Әлбәттә, музейга килгәндә, музей 1981 елда мәгърифәтче Мифтахетдин Акбулловга зың тууына 150 ел булу айканлы асыла. Һәм музейдә ул вакытта бер нисә генә зал эшләп килә. Һәм 2006 елда был бинала музейның бинасында реконструкция итеп үткәрелеп, 3 зал эшләй башлай. Мифтахетдин Акмулла музейына сынапта карахак күбрәген укусы балалар йөри. Укусы балалар Мифтахетдин Акмулланың иҗады менән тормыш юлы менән танышалар. Шулай ук олы бүгін вәкілдерлі бұл музейді сетте қалдырмай. Һәр вақыт музейға еніп, онда өткен сараларда қатнашалар. Һәм дә Акмулла менен бәйле хәдер кисәләре дә қатнашалар. Менә Азамат қырдашым, менә шунысы да мәгълүм. Башқұртстан Республикабызның зиялылары,
Ғалимдарыбыз, язушыларыбыз Мифтахтин Акмулланың шахсына айрым бір иқтибар, айрым бір мәхәббәт итәләр. Хатта Мифтахтин Акмулланың премиясын бүләген алу һәрбесенә айрым бір дәрәҗә. Менә күрәсез, инде күп йыллар, инде 40-тан ашып китте бу бүләккә, бу премияга лайык булган зыялыларыбыз. Үзегезгә мәгълүм. Бу мәхәббәт үлфәт галимнәребезнең бу бүләккә, бу шәхескә тартылуының әлбәттә сәбәпләре бар. Чөнки Мифтахетдин Акмулла ул безнең тарихыбызны, әдәбиятыбызны яктырткан бер шәхес. Димәк, әйтәләр бит, әдәбияты булмаган халык рухсыз диләр. Ә безне рухлы да, тарихлы да, сәнгатьле дә итүче мөхтәбәр шәхесләребезнең берсе әлбәттә Мифтахетдин Акмулла. Менә һәр заманның үзенә генә хас мәсьәләләре була. Тизрәк хәлитергә кирәк булган мәсьәләләре дә була. Әйтсәгезче, Мифтахетдин Акмулла музейының бүгенге ихтияҗлары нидән гыйбарәт? Безнең Мифтахетдин Акмулла музее халыктың яраткан музейларының береһе. Ысынлап та менә Милли әдәбият музееның әлеге көндә 5 филиалы бар. Шул 5 филиалдарының береһе булып Мифтахетдин Акмулла музее тора. Елына музей 5000-дән ашу кешене кабул итә. Һәм дә уларга һәр береһенә лә музей буйлап экскурсиялар эшләнелә. Һәм музейда хезмәткәрләренә килгәндә, санап та эштәрен бик яратып башкаралар. Күбрәген мәктәптәр менән эшләйләр. Мәктәптәргә кайһы сакта мәктәптә килә алмаса, күргәзмәләр менән мәктәптәргә үзләре лә баралар. Лекциялар укыйлар һәм шул күргәзмәгә экскурсия эшләп, балаларды куандырып, белем биреп кайталар. Ул хатта кайһы бер мәктәптәр дәрес, әдәбият дәресе буларак вакытында безнең хезмәткәрне чакырып, олы бер традицион булмаган, балалар яраткан бер дәрес үткәреп кайткан, һәр кайтып торалар. Менә башкорт әдәбияты китапларында, дәреслекләрендә Мифтахетдин Акмулланың урыны нидән гыйбарәт? Ысынлап та, Мифтахетдин Акмулла башкорт әдәбиятының йөзек кашы дип әйтәк тә була. Оның һәрбер генә һәрбер шигырына игътибар итһәк, онда олы кара тәрбия ята. Уны укыгандан һуң, ул шулай ук уйга кала һәм үзен бул шигырлар оның укусына тәрбияләй дип әйтә алабыз. Сынапта Мифтахетдин Акмулланың Башкорттарым уку керек шигыр бар бит инде. Сынапта бул да һәрбер укусыны Без һәрбер укусыны шул укуга әйдәүсе уран булып тора. Мин үзем бәләкәй сактала бул шигырны яхшы итләем, беренче тапкыр ишеткәнемдә. Һәм бул шигырның шул тиклемдә мәгънәви, шул тиклемдә ягымлы, шул тиклемдә халыксан булуына инанып үттем. Әлеге көндә лә балалар бул шигырны куанып ятлайлар һәм ишетәләр күзләрендә якты бөркүлеп тора. Азамат кардаш, менә бу җирләрдән күкләргә ирешкән бер хис, бер моң бар диләр. Ул әлбәттә мәхәббәт белән типкән йөрәкнең тавышы. Мин Мифтахетдин Акмулланың мәхәббәт белән милләткә, халкыбызга, ватаныбызга мәхәббәт белән типкән йөрәге турында сөйлим. Менә сез әйткәнчә, аның шигырьләрендә, аның язмаларында халкыбызны мәгърифәткә өндәй,
غير ملكة مفتاح الدين أكمل الله أن نصيحت لاره بزجا أقسم دل لركبك بزنن خطر ترت ملار بزجا مقدس أرلك لار بلب ششل سندا ألار شطب خلق بزنا خرمات هم بيكلك ياسي إتسن إدديب دغالار كل مكتبس أزمة رايلوش منا مينا معلوم بولنشا شاكتي كوبكنا ميكا رايونن زيالالار بو بولكا بو بريميغا لايق بولدلار منا ملي أدبيات موزيي بو شخصلار بلان اشراشو ألار بلان بر يونالش تابرر خزمات ألب بارلاما البتة مفتاحتنا قلنا بريمير لوريات ألوصلار يلدان يل كوي برا يل هاين شو مفتاح الدين أقملا كنيرندا ولارغا بريمي تابشرلا مرتبة لي روشتا بريمي تابشرلا هم ولار منان البتة يل هاين أسراشو بولوب ترا بل بريمينا كشيغا كم غادر تابشر الدنان سنبتا ونن اسمكار لغاية تكسيرلا مفتاح الدين أقملانن Акмуланы пропагандалау уынна қарап, бұл премия тапшырыла. Хамда бұл лауреаттар мұнан біз хәр вақыт мүғаламалы, олар мұнан хәр вақыт мұфтақи ұшы күндерді ұсырашып тұрауыз. Олар өздерлейлі, оларға шолай көргәзмәлер үйістұрауыз лауреаттарға. Хамда Ұсырашу кейсәләрі өткәріліп тұра. Ұсырашу кейсәләріне шолай оқы әйтіп өткенсе ұқусылар, әм ұрындағы қалықтайылы, олар бұл сараны әр уақыт елі қабыл өйті, әм көтіп ала. Құрметті тамашашылар, мені сәбітіннен файдаланып, мені шушы ұрында. Сіздің еқсі барығызға Башқұрстан язушылар, союзы, әм Россияның Язушылар Союзы Бірлігі ағзасы Мифтахыддин Акмулла есіміндегі бүләк лауреаты Факил Мұрзақаев өзінің ижад жебішін тақдим етті. декабрь Башқұрстанның бүйік шағыры Мифтахыддин Акмулланың туған күні ұшы күнде башқұрт тілі күніне білділіні ұшы оңайдан жазылған бір хикая оқып өтмексімін. Тіл хүйердер, әлу, ғалихин ме бол? Ну, мен хіні сразы таныманым. Ну, привет. Ну, бұл кәлі. Ну, барығыла нормальны ме? Ну, менікілі нормальны. Ну, ұсылшы старик, ертеге 25-ші помниш? Ну, вкалывать тягнме, ну, подводить метингме, ну, молоток, ну, смотри, старик, как исследует Эдерлен, ну, классик тарда пошуруй, ну, цитата ларда побольше откопай, ну, барахла обалдетитин, ну, акмуллана нотма, удивитин земляк бит, эту икмек шурлинге мен пширмен, ну, постой, бир акмуллана уазбулрул, Реми Гариповтан дарвани, ну, барахның да көзі оқайын, ну, әзірлен, бұлшы мешет етмейім, ну, ұстып, шут башқынан не вылетелі, ну, иғлан ядырға кәрек біт, ну, фломастерің бар мы, ну, қағыз, ну, өзің ядырың, әті менің почерікті әтті танымай, яғдуың тұрақан бұты көйікті өлесей, ну, Қазір мен диктовайттам, әхін жаз, ну, ұрыш қалдың мұ, ну, жазағың мұ, ну, бүгін 25 февральда, ну, дәрістер бүткес, ну, мәктәптің ақыттар залында, ну, 5 класс оқусығы, ну, Ғали Вәлиев, ну, башқырт тілін көркемлігі, әм байлығы деген темаға дақылат оқой, ну, пока, ну, өзібізді балаларымызда, Еңдәрімізді ұшы күнгі түшмәген үйінді. Мифтахыддин Акмулла 19-сы бұғаттың 2-сі елдарында ұғалы бізді мәғрифетке шақырған. Башқырттарым ұқу кәрек, ұқу кәрек деген.
ул жана орыс тилин билмек кине түгел, француз тилинде үйрөнүргө чакырган, эсе тилин камил билген бала үз тилинде башка тилдер деле хейбет билесек, башка миллет өкүлдөрү арасында үзүн тең тоосак. Азамат Раилович, күрәсез, мында бер зур фәһем, бер фикер бар. Нак Факил Мурзакаев язганча. Димәк, бер телдә сөйләшкәннәр түгел. Бер ниятта булганнар, максатларына ирешәләр. Музей ул бер мәгъишәт, бер тормыш. Ул бер сәхнә. Менә шушы елларда Мифтахдин Акмулла музейында нинди яңарышлар булды, нинди экспонатлар белән тулланды һәм нинди кабаттанмас ядкарлары анда бар. Асанлап та Мифтахдин Акмулла музее безнең экспонаттарга бик бай. Әлеге көндә музейдә 500-ләп Мифтахдин Акмулланың тормышы һәм иҗаты белән бәйле экспонаттар һаклана. Олардың әлбиттә иң кыйммәтләренең береһе булып Мифтахетдин Акмулланың үз кулдары менән эшләгән китап куйыр өсен кулайма. Бул әлбиттә бик иске һәм шулай шуга карамастан без аны экспозицияла тотабыз һәм халыктың иң яраткан яратып карган экспонаттарының береһе булып музейдың уртаһында ултыра. Шулай ук музейда башка экспонаттар да күп. Мифтахетдин Акмулла менән бәйле бик күп язмалар да бар, китаптар да күп. Азамат Райдович, әйтәләр бит, киләчәкнең бөтен чәчәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның ишендә диләр. Димәк, булар яшьләребез, безнең килер буыннарыбыз. Менә яшьләребез, халкыбыз Акмулла музейына барырга теләсәләр. Мәсәлән, каникулларда, җәй айларында бу берәр махсус рәвештә оештырылганмы? Бу мөмкинлекләр хакында да әйтсәгезче. Мифтахетдин Акмулла музее сынап та әлеге көндә музейга килүчеләрне кабул итә. Уның эш көннәре булып шишәмбе шишәмбенән шәмбегә тикле эшләй. Иртәнге 10-дан киске сәгат 5-кә тикле. Һәм дә шуны ла онытмаска кирәк. Кисәдән көнде ул көндәге сәгат 2-дән киске сәгат 9-га тикле эшләй. Хөрмәтле тамашачылар, бүген мәхтәбәр шәхесләребез рубрикасында Башкортстан Республикасы Милли әдәбият музее мөдире җитәкчесе Валеев Азамат Равил оглы булды. Бүгенге программабызны без иманыгыз көчле булсын. Акмулланың баскан изләренә гөл яусын дип дуалар кылмактабыз. Бөек шәхсебез хакына калбымның иң нишкә кыллары телгә килсә дә, шөкерләрем бетмәс сыман нигъмәтләреңнең һеч берсенә дип Мифтахетдин Акмулланың биргән, калдырган мирасына тагы да шөкер итәбез.